Rim Tinçurин театрын яратучылар, сәхнә арты рубрикасы кысаларында бездә бүген кунакта театрыбызның яраткан артисты, халкыбызның күренекле артисты Сәлим Мифтахов. Хәерле көн, Сәлим абый, ничек Хәер, хәлләрегез? хәерле көн. Бик әйбәт, бик әйбәт. Сәлим Мифтахов, Әйе, сез 47 елда Украинаның Полтава шәһәрендә тугансыз. әйе. Милләтегез татар, Казан театр училищесын бетергәнсез. Камал, Тинчурин, Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрларында, Салават күперләре журналында эшләгәнсез. Хәзер инде 15 елдан артык Кәрим Тинчурин театрында эшлисез. Әйе. Сез башкарган Әҗәл әйтмешли калганы менә монда. Шуннан башлыйк әле. Сез ничек Әҗәл ролен уйнадыгыз ул? Ул бик былай булды. Әҗәл спектакле чыкты, премьерасы булды име. Шуның премьерасы булганнан соң икенче көндә үк миңа Марсель абый әйтте. Менә сиңа роль әзерлә. Нәрсә әзерлә? Артистлар бөтенесен инде үз эшләрендә дигәндәй. Без Шәүкәт абый икәү менеп киттек тә өскә тегендә пристройга име. И пристройда хәзер ни инде икәү бергә Шәүкәт абый әйтә. Менә монда булайрак, булайрак, тегеләйрәк, булайрак. 3 мәртәбә шулай әйләнеп чыктык без аның белән. И шуннан мине уйнатты Марсель абый. Уйнады хәзер дип сөй. Ярый уйнадым инде. Үземчә уйнадым. Марсель абый менә кирип мине сүкте. Булай уйныйлармыни, тегеләй, булай, тегеләй. Туфан абый тегене тотып тораймы? Шаулама, шаулама, шаулама. Менә дигән булып чыкты. Ярар. Шуннан бер-ике спектакльдән соң Марсель абый кирде. Ярый, молодец, молодец, әйбәт, әйбәт, молодец. Шу Шәүкәт абый әйтә, беркемне дә тыңлама, менә дигән уйныйсың, тыңлама. И шуннан соң Шәүкәт абый белән без бу спектакльне әйбәт кенә итеп уйный башладык. Әйтәм, Шәүкәт абый, өйрәт инде, нәрсә кирәк, ничегрәк, яраклашырга. Син ди миңа кара яме, менә миңа кара. Миндә нинди реакция була, шуңа җавап бир син. Шуңа җавап таба алсаң, менә дигән килә дә чыга. И мин Шәүкәт абыйдан өйрәндем шулай. Партнер булырга өйрәндем Шәүкәт абыйдан. Ягъни актер осталыгы инде. Актер осталыгына өйрәндем Шәүкәт абыйдан. Менә шулай, ул мине шулай өйрәтте. Мгм. Менә шуннан уйнап киттем инде Әҗәл ролен. Димәк, хәзерге вакытта Кәрим Тинчурин театры урнашкан. Тинчурин театры бинасы сезнең инде туган йортыгыз булып чыга бит инде. Әйе, 12 ел эшләдем мин бу театрда, бу бинада 12 ел. Аннан соң киттем Мгм. филармониягә. Сәлим абый, искә алыйк әле. Камал театры урнашканда нәрсәләр урнашкан иде монда? Ничегрәк иде менә? Анда ничек дип әйтергә кирәк? Анда бик күп ниләр инде. Анда монда ясалган, теге бүлеп куйганда ясаганнар, тегеләй әйткәннәр, булай әйткәннәр. Бик күп бүлмәләр янда, котчыкыш күп бүлмә. Аннан соң безнең грим бүлмәләре хәзер булай түгел иде. Менә ул вакытта бик әйбәт иде алар. Анда 4 кешелек иде. Бүлмәләр иде. Грим бүлмәләр 4 кешелек. Анда картлар килеп утыралар, илкән артистлар име, шахмат уйнап утыралар иде. Шашка уйнап утыралар иде шунда килеп. Эшләре булмаса да шунда киләләр алар. Хәзер менә безнең ни бит инде кызганычка каршы грим бүлмәсе, зур грим бүлмәсе. Ләкин артистлар да күп безнең. Сыйып бетмибез дисәк тә була. Менә шулай. Безгә ничектер кирәк хәзер менә ишек алдына бер салдырсалар иде, бер бина салдырсалар иде. Ул вакытта менә күп биналар, безнең күп бүлмәләр бушар иде. Менә ул вакытта безгә җиңел булыр иде, әлбәттә. Аңлашылды. Сәлим абый, менә 2005 елда яңадан шушы театрга кайтуыгыз, Тинчурин театрына кайтуыгыз, нинди хисләр кичердегез яңадан шушы театр ишегеннән килеп кергәндә? Камалга дип кирдегезме, Тинчуринга дип кирдегезме? Мин менә шул ягы гаҗәп булды, менә шул ягыймы. Килеп кердем мин, ничектер бу бер дә Камалга, Камал түгел бу бөтенләй. Яңа театр инде. Әйтерсең, мин бу театрда уйнамаганмын, бөтенләй бу сәхнәдә. Шаккаттым менә мин. Анда бу теге чатка барып карыйм, бу чатка сәхнәдән әйләнеп чыгып карыйм, итеп карыйм тегендә. Акустика шул ук. Ләкин юк. Алар үзләре белән алып киткәннәр бөтенесен. Ничек алып киткәннәр белмим мин. Минем театрның җанын алып киткәннәр үзләре белән. Мин килеп кердем бөтенләй башка театрга. Бөтенләй башка. Һәм бу театрга яраклашырга туры килде миңа. Менә шулай. Тинчурин театрын сез кыска гына әйтеп әйткәндә ничек аны бәяләр идегез? Тинчурин театры бик әйбәт артистлар Тинчурин театрында. Көчле состав иде. Көчле состав.
Алар да, мәсәлән, режиссер була икән, әйбәт режиссер име, алар уйнаячаклар любой рольне, трагедиясында, комедиясында, бөтен рольләр уйнаячаклар. Һәм алар тиз отып алалар. Мгм. Менә хәзер күп вакытта менә төрле режиссерлар булды, былтыр эшләгәндә, мәсәлән, күп режиссерлар күнекмәгән, теге элек кичә эшләргә инде, менә безнең артистлар күнеккәнчә име, күнек. Алар әйтәләр дә, так, менә болай, бетте китте шуның белән, утыралар залда көтеп, нәрсә эшләрләр икән болар дип. Шуңа күрә безнең артистлар үзләре ярып чыгалар иде. Мгм. Үзләренә үзләре образ табып, нитеп, үзләре менә былтыр булган спектакльләрдә име, безнең артистлар үзләре эшләделәр. Менә шулай. Менә мәсәлән, яхшы режиссер булган дигәннән, Өч аршын җирне Тинчурин театры ничек яхшы иттереп куйды? Искиткеч. Менә ул чын режиссер. Чын режиссер ул. Ул Өч аршын җирне без инде Камалда чагында ук Марсель абый куярга җыенган иде, ләкин аны рөхсәт итмәделәр куярга ул вакытта. Менә хәзер инде мин бик сөендем, мин ләккәч, нигә ул Өч аршын җиргә ләккәч, мин бит егетнең геройның әтисен уйнадым. Карамагансыздыр. Мин карый алмадым шул. Карый алмадыммы? Менә анда әтисен уйнадым, мин бик сөендем уйнаганга. Аяз абыйның бит миндә мин Ефәк Баулы булбул шунда уйнадым бит мин. Менә аны караганым бар. Әйме, менә анда Исламия уйнадым. Мәхмүтова белән. Әйе, без икәү уйнадык, әйе, шулай. Мгм. Шулай. Сәлим абый, Тинчурин театрында булган спектакльләрдән кайсыларын сагынып искә аласыз? Менә Ефәк Баулы булбул кош, мәсәлән. Ефәк Баулы булбул кош, аннан соң мәсәлән Американ. Без аны бик ярата идек. Американны ни өчен аны репертуардан төшерделәр, һичбер дә аңлый алмадык. Ә Сөембикә ханбикә? Сөембикә ханбикә Сез бит анда Кол Шәриф. Кол Шәриф. Ну, ләкин ул ничектер тулыканлы була алмады, дөресен әйтергә кирәк. Аны бик сагынып искә алмыйм мин, дөресен әйтергә кирәк. Аннан соң булды, анда ниләр булды, мәсәлән, мин Кылгалине уйнадым, мәсәлән, әйме. Кылгалине. Фәрхат Ширин бит әле нәрсә, Фәрхат Ширин. Әйе. Кылгалине уйнадым мин анда. Анда мин теге иске шигырьләрдән шигырьләр укыдым мин анда. Кылгали булып киенеп, шул Кылгали шигырьләрен укыдым инде мин анда. Мәсәлән, мин аны сагынам. Аннан соң тагын бар анда Харискә төшерү генә кыен инде спектакльләр. Бар иде, мәсәлән, Бәйрәм белән кызлар бар идеме? Ул гаҗәеп спектакль иде. Халык аны үлеп ярата иде. Нишләп аны төшерделәр, белмим мин. Аннан соң менә соңгы вакытта, мәсәлән, без уйнадык ни турында спектакль. Ярар, ансын искә төшеребез алга таба. Хөрмәтле Әйе, тамашачылар, без сәхнә арты рубрикасы астында театрның артисты Сәлим Мифтахов белән әңгәмә корабыз. Безне карагыз. Һәм без киләсе соравыбыз безнең Сәлим абый, сез 47нче елның 2 февралендә Украинаның Полтава шәһәрендә тугансыз. Ничек ул булачак татар артисты Украинада туды? Мин инде аңлыйм, Урта Азиядә туган артистларны беләм, Астрахань якларында туган артистларны беләм. Ә сез менә Украинаның үзеннән. Ул булай. Минем әни башта Ленинградта эшләгән. Аннан соң ул эшләгән заводны тотканнар да күчергәннәр Полтава шәһәренә. Ул шул завод белән анда күчеп киткән. Менә шуннан анда калган инде. Менә шуннан килеп чыккан ул. Мин туганмын, мин тугач ук мине әни алып кайтып киткән. Нигә? Буа районы Толымбай дигән авылга. Мин анда туганмын гына мин анда. Ә минем үсүем, тәрбияләнүем минем Толымбайда булды. Сез Тулымбайда үстегез, тәрбияләндегез Толымбайда инде. үстем, Толымбайда тәрбияләндем мин, әйе. Мгм. Шулай. Анда минем туганнарым, абыйларым күбесе юк инде хәзер кызганычка каршы. Менә күпләр белә микән аны, белми микән? Сезнең бит Сәлим Мифтахов ул псевдоним гына. Юк, мине Сәлим Жан дип миңа мулла исем кушкан. Кайткач, тегеннән кайткач. Әйе. Тегендә минем әни бик каты чирләгән, мин тугач име. Аның подругалары барганнар да, Александр дип яздырып кайтканнар да. Александр Григорьевич. Григорьевич, әйе. Саша тегендә. Григорьевич дип яздырып кайтканнар. Шул китте инде. Ничектер мин бала вакытта әни аны алыштырмаган инде, башына килмәгән микән инде. Аннан соң өлкәнәйгәч мин инде теге документлар бик күп булды бит инде. Ягъни оныттым бөтенләй. Инде минем булай псевдоним буларак та инде сәхнәдә Сәлим Мифтахов инде мин. Гомер бакый шулай. Гомер бакый Сәлим Мифтахов, әнидә авылда Сәлим Жан булып йөрдем мин. Менә шул. Демәк, сез әле Сәлим Жан. Сәлим Жан, әйе. Сәлим абый, Айса менә шундый сорау. Сез бит әле 67нче елда ук
Диңгез флоты театрында уйнап киткәнсез. Менә ул ничек булды ул? Дөрес, ул булай булды. Мин хәзер флотка мине хезмәттәргә алдылар. Хәзер хезмәттәргә алгач, башта подводный лодкага төшерделәр дә, күрсәттеләр, тегеләй болай, мин анда хезмәттәргә тиеш. Минем котым чыктым, әйтәм, анда инде ут сүнсә, мин монда үләм хәзер. Чыктым да әйттем инде үзем начальникка, әйтәм, мин үләм монда, мин әйтәм, булмый. Мин бит инде 3 курс бетереп киткән идем мин. Шуннан мине күчерделәр Яркырыена. Яркырыена күчерделәр, анда клуб бар. Анда бөтенесе бар иде. Анда бар инде подводникларны ялгыта торган ниләре бар иде, санаторийлары бар иде. Мин шул клубта начальник клубы булып хезмәт иттем. Просто миңа Завклуб. зав клуб булып хезмәт иттем менә шунда. Шуннан мин әзерләдем концерт, бәйрәмгә әзерләдем. Анда бала чагаларны катнаштырдым, бөтенесен катнаштырдым. Ул бер пәрдәлек спектакль куйдым, тегендә куйдым. Ул шундый әйбәт килеп чыккан Бу күрәсең. рус телендә иде? Рус телендә әйбәт килеп чыккан күрәсең. Шуннан комиссия кураганнан соң беренче урынны бирделәр. Миңа бирделәр беренче урынны. Шуннан соң ни иде? Как раз Мурманский театрының директоры монда иде, комиссияда иде. Хәзер мине чакырып алды, сөйләште. Син кем, ничек, каян, тегеләй булай. Мин аңа сөйләп бирдем бөтенесен дә. Театрда эшләргә телисеңме теге? Әйтәм, әлбәттә телим. Ярый, приказ көт. Шуннан килде приказ, мине күчерделәр Мурманскийның, ул инде ул хәрби театр, военный театр име Мурманскийның. Анда бит артистлар да бөтенесе гражданскийлар име. Шунда күчерделәр мине. Менә мин анда хезмәт иттем, 1 ел хезмәт иттем мин анда. Бер ролем минем бар иде, центральный роль. Баштан алып ахырга кадәр, калганнары кушык поданы. Тегендә кирәле чыгалгына тегендә. Барыбер минем сөенечемне кая куярга белмәдем мин ул театрга күчкәч тегендә. Кая урындыкларда йоклап йөрдем. Башта име, тегеләй булай, миңа барыбер иде, кая йокласам да, нәрсә ашасам да, ләкин мин бәхетле бу театрда, тем более рус театрында русча уйнадым бит име. Миңа берсе әйтмәде, режиссер да әйтмәде, син татар бит дип әйтмәде. Мин Александр Григорьевич булгач тегендә, мине хахулды буйладылар күрәсең, тегендә украинец дип буйладылар тегендә. Фамилияны Мифтахов дип йөриләр. Мифтахов Александр Григорьевич. Бетте китте шуның белән. Менә шулай итеп, әле 1 ел хезмәт иткәннән соң мин кайтырга теләдем, укып бетерергә театр училищесына, Марсель абыйга. Марсель абыйда укып бетерсәң, мин беләм, академия театрына эләгәсемне белә идем мин. Шуннан соң мин хат яздым Марсель абыйга. Марсель абый әйтә, менә шулай, шундый хәл. Минем сезгә кайтасым килә тегендә. Кайт, мин сине кабул итәрмен диде. Ярар. Хәзер шуннан бит инде мине беркем җибәрми. Шуннан 70-нче елда сез театр училищесына кайттыгыз инде яңадан. 70-тә бетердем мин. Бетердегез. Шуннан соң мин театр училищесі директорына хат язып, ул хатны ул язганда, ниме әйтәм, кайтасым килә, укып бетерергә әйтәм, ярдәм итегез дип. Ул хат язган, мине кирәк ул безгә, шундый тегеләй булай, театр училищесының татар группасы берничә елга бер генә мәртәбә ачыла дип язган, Министерство культурага барган, печать суктырган, җибәргән. Мине адмирал Лобов шул хат буенча мине җибәрде, мин 3 ел хезмәт итәргә тиеш идем. 2 айдан мин кайтып килдем театр училищесына Казанга. Укып бетердем театр училищесын, Марсель абый мине үзенә алды. Бу инде 70-нче ел. 70-нче ел, әйе, 70-нче ел. Бер шул елны ук без киттек Мәскәүгә гастрольга. Ой, аны сөйләп аңлатып булмый инде. Без Мәскәүдә шаккаткыч, андагы кабул итү, тамашачының кабул итү әйтеп аңлатып булмый торган. Менә шуннан китте инде минем хезмәт. Китте. Шулай иттереп сез 70-нче, 82-нче елларда Камал театры артисты, Академия театры артисты. Шул елларда уйнаган рольләрегезне санап китәбезме, әллә үзегез искә аласызмы? Мин һәр бөтенләй искә алып та бетерә алмам, наверное. Теләсәгез инде санап китегез. Мәсәлән, шулай да әни килде дә Альфред. Альфред уйнадым, әйе. Зәңгәршәлдә Галәви, Агыйделдә Низами. Низами, әйе. Менә ул Низами роле бик уңышлы булды, бик уңышлы булды, әйе. Талак. Талак инде ул минем, ул супер роль булды, ул талак. Менә шул рольне уйнаганнан соң миңа әйттеләр, сиңа опереттада эшләргә кирәк диделәр миңа шул уйнаганнан соң. Ул шул кадәр әйбәт барды ул спектакль, искиткеч. Бездән да очып кына йөри торган ик менә яшь вакыт бит. Очып кына буквально.
Hatta min üstte bizden anda arka var idi şunday arka ime hem şunun aşağı kirip çıkıp yeri turgan ektigindeymi. Şunda bir ana şunda reşetkeler var üstteymi. Şu reşetke aşağı min sikirip çaydım idengetiginde. Kutlar şahaydın ziritli itelerimi. Sikirip turup yigirip baraydım. Tamaşaçılar karşına tiginde. Şundan yigirip tagın kirimine eydim iske tiginde. Mine ol benim iň yaratkan spektaklim bulgandyr. Naверное. Mine Şulay şulay. da sizning ýawruluda Leonov eseri boýunça Kokorushkin rolyn bek zurlap iske alganlaryny işitgenim bar. Ey. Ol ne boldy? Men kartyn oynadım anda. Özüm ýaş bolsam da kartyn oynadım. Niçe ýaşda indi bu sizin? Nişik 30 ýaşlardadyr indi. Ýokdur, erterekdir ali. 22, 26 ýaşlarynda bulgandy. 26 ýaşda siz 75 ýaşlyk Kartyn oynadım kartyn. Ol biteşken kart indi. Bütünleý biteşken kart indi diginde. Oynarga tişiyim. No başta indi bir kimde şanmagan menim anda oynalasyna, elbetde oynalasyna. Lakin mine şulay kim yerdem etkendir bilmem imetiginde dostlar da yerdem ettin tigiley bulay tigiley kiyim soylarga da niterge de grim salarga da tiginde Şamil bar idi merhum öldün dul Şamil. Şol Şamil meňe yerdem etdi grim salarga tiginde. Häzir yarar. Şol spektaklni zdachsynda oynaganda birgine özübizin artista meni tanımagan. Mana şulay. Dillüs abi Meskom председатель ol wagtda Dillüs İlyasov eýteyken, "Goraly, mendi ýa artist aldygyz, neçe bin bilmem, any men bildirge teşbit" dedi. Meskom председатель bitindi. Şundan soň indi soňundan şak gatdy bitirisi. Mana oynap çykdym. Marcel abi şandy şuňa. Marcel abi etken, "Oynaýşak ulana, oynaýşak." Ol meni bitindi özüniň näme okuşçysy bolarak meni pek ýaxşy bileýdi ol Marcel abi. Ot, oynadym. Şondan da mana degen ittirip gelip çykdy ol spektakl. Mana şu spektakldan soň Marcel abinin etisi meňa Hakim Selimjanov Ey Hakim abi meňa ne bölek gitdi, sportivny kostyum bölek gitdi. O zamanlarda hali ýok idi, kıyın idi O ol. sizin rolüni şatyp indi. Şu atyp gynamsyň oğlum, sen menim ışanyşymny akladyň dedi. O meňe Hakim abi. Ol bit bizni okuturga ýeriydi. O şey şuga. Şondan soň häzir ýary kiyip kirdim teatrga indi. O wagtda teatrın işgalynda turaýdym munda muzeýinde, häzirki muzeýde turaýdym. Häzir ýara gelip kirdim, Marcel abi dedi. "Goraly, şeýbet bu, goraly goýanalyň sen buna?" Betem Hakim abi bile gitti. Giteli, anın biti usubrimde bir kimge de bir nerse bile gitkeni yok diye Marcel abi eýti. Betem mene meňe bile gitti. Betem şol rol işini bile gitti. Şak gatdy Marcel abi. Mana şolay. Wat eýbet kirip çykdy. Şolay kirip çykdy ol rol. Iskitrik kirip çykdy. Onları sizin moňly bir jyrda Palaç obrazy. Palaç aýy. Biz ol Palaç obrazyn Şäwket abi bilen ikew oynadyk. Partner bularak tügül, hani bularak indi. Ol bulay, başta ol Şäwket abiga berildi de, ondan soň nidi garaldy, mana ne bar oýnaýsыңmy men aýta Marcel abi. Bite oýnaýym, конечно. Достойный роль, şundan da достойный характерный роль. Oýnaýym aýtam. Ýary, давай репетируй. Репетируй etdim de birnişe garaldy, давай kerekmi? Sen munda bütün rollarynda oýnay alasyň, kerekmi? Şäwketde biz äzirlebis diýe. Onda nidir ýugary niýtergen bir nersegedir äzirlebis Bölekke. Bölekke äzirlebis Şäwketni. Şoňa görä muny niýe ul gyna oýnasyn. Ýarymy aýtam. Hemen durak tügel. Şagan rolümni biten oynarga tiş barybir. Ýary men äzirledim muny özüm, häzir garap jerip diýip äzirledim. Kiyimler tektirdim, soýladym kiyimler, bütün nerse menim äzir boldy. Häzir ýary. Bir zaman premier boldy, garadym premierini. Ertä bilen kirem, dekorasiýa sahnede. Häzir meňe şolturata, häzir Marcel abi iýinden şolturata. Zavtrupyga. Häzir aýta. Sen nemisiň? Şäkärini işitdiňmi? Betem nerse tawşy bitdi bit. Yani şekerindi. Şevket abi şekeri verteydi. Tavuşu bitti. Sen bilesin ne olur? Bilem meytem. Şunda kiyimler saylattı. Giley bulay. Meytem benim kiyimler hazır Marcel abi. O da kiyin. Men har kelip jitem. Kelip jitdi. Biz onda iller Hayrulin men oynaydı. Yaş Musany anyň bileýinde biz häzir oynarga tiýişdiginde sahnede. Häzir ne? Men any boşgaça işledim. Men any bütünleý boşgaça işledim. Şeşni piwo bilen gatyryp ýapyştyrdym. Eýbetlep gine diginde Şäwket abi başgaça Şäwket abi suzyp işledi, suzyp tämläp bütünleý bile. Lakin men öz akylym bilen oýladym beýtem toktaly spektakl ahyrynda bulay oýnara ýaramy. Toktandy. Ýa çotка, точно ne işledi. Gep bir setip işledim men any. Çotка şunda ýabyk, ne tagyp bunday eýbetlep gine. Oýnap çykdyk. Şo, keşke oýnaýsyň. Keldim, keşke oýnadym. Tufan abi
Туфан абый нишләргә белми инде. Туфан Мгм. абый рәхмәт әйтте. Әйе. Менә шулай уйнадым мин ул рольне. Шулай да 82-нче елда сезгә театрдан китәргә туры килә. Ул темага инде кагылып тормыйбыз. Кирәкми. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген "Сәхнә артында" дигән рубрика астында артист Сәлим Мифтахов белән әңгәмә корабыз. Һәм сез 82-нче елдан инде 2005 елга хәле эстрадада эшләгәнсез. Эстрадада эшләгән. Әлфия Абзаловалар белән, башка артистлар белән, Габдулла Рәхимкуловлар белән инде әлбәттә ул зур тарих. Шулай да бүгенге эстрадага сез нинди бәя бирәсез һәм нинди киңәш бирер идегез хәзерге эстрадага? Ой, киңәш белән генә хәзер ул эстраданы аякка бастырып булмый хәзер. Элек бит ул былай иде менә, гаҗәп менә. Җырчы чыга, чын-чынлап үз тавышы белән име микрофонга җырлый. Үз тавышы белән, бернинди фонограмма юк, бер нәрсә юк дигәндә бирә иде ул үзенең көчен, үзенең барлыгын, мелизмнарын бөтенесен бирә иде дигәндә. Менә бездә мәсәлән мин инде теге безне ведущий дип йөртәләр инде. Алып баручы Алып инде. баручы ведущий дигәндә мин юмор әсәрләре сөйли идем инде. Менә бездә шулай ук дигәндә чыгасың, халык белән бергә бер дигәндә. Халык анда, анда син. Ул гаҗәеп менә бара иде ул ничектер җылы бара иде. Менә хәр Петросянны карыйбыз бит аның элеккениләрен, әйме? Телевизорда карыйбыз. Ничек кабул итә халык. Элекке уйнаган рольләрен, элекке уйнаган юморескларын дигәндә. Менә нәкъ шулай бара иде. Аннан соң мин әзерләдем. Бер үзем әзерләдем мин Петросян кебек сәгать ярымлык ни әзерләдем. Спектакль әзерләдем бер үзем. Аның белән дә йөрдем мин. Бер үзем йөрдем. Ләкин бик кыен ул бер үзеңә, бик кыен әлбәттә. Анда микрофон юк, нисез. Мин авылларда йөрдем. Микрофонсыз, нисез халык алдына чыгып, бик кыен ул әлбәттә. Микрофон булганда җиңел. Анда пышылдап кына сөйләп тә була, тегеләй дә булай да. Ләкин мин барбер эшләдем. Халык ярата иде. Сәлим абый, менә микрофон дигәннән, сез бит әле 85-нче, 86-нчы елларда Муса Җәлил исемендәге опера балет театрында да эшләп Әйе, алгансыз. булды. Хайдар Бигичевлар белән эшләгәнсез. Әйе, булды. Менә дөресме ул Хайдар Бигичев микрофонсыз гына җырлаган диде? Дөрес, бик дөрес булды, бик дөрес. Хәзер яңа гына Tesla дигән аппаратура алдылар хәзер инде. Шуны кили белмәделәр инде. Җырчылар җырлый, фонит итә, нитә, тегесе, бу әллә нәрсә дигәндә. Хәзер Хайдарга җырларга вакыт килеп җитте. Хәзергә. Хайдар тегеләй итә, булай итә, фонит итә, микрофонны ыргытты бер кырыйга да. Рәхәтләнеп, үз тавышы белән, микрофонсыз нисез опера театрында дигәндәйме, җырлап җибәрде. Халык басты. Шуннан соң бер ничә җыр җырладылармы, халык басып кул чапты. Сәлим абый, татар юморы ни хәлдә бүген? Бармы ул гомумән? Татар Аны юморы- ничек үстерергә? Татар юморы бүгенгесе көндә юк, бөтенләй юк. Менә мәсәлән хәзерге шул ведущийлар инде хәзер Авторлар юкмы, әллә башкаручылар юкмы? авторлар да юк, башкаручылар да юк. Хәзер мәсәлән ведущийлар шул конференциялар, алар уйлыйлар мәсәлән менә тиз генә менә сөйләп, тегеләй булай гына, менә шулай. Алай түгел. Ул бит һәр нәрсәнең тәме бар. Һәрбер юморның тәме. Безнең татар халкына әйбәтләп кенә чәйнәп бирергә кирәк. Аннан соң гына йота ул безнең татар халкы. Рус халкы мөмкин шулай йотарга мөмкин. Татар халкы түгел. Әйбәтләп кенә, тәмләп кенә сөйләргә кирәк, җиткерергә кирәк. Һәрбер ниләрне, мелизмнарны җиткерергә кирәк аңа. Бөтенесен, мәсәлән, туктап та калырга кирәк аңа. Урын белән татар халкы көлә рәхәтләнеп көләләр име. Тагын алып китәсең. Хәзер юк. Менә бара. Ну алай ярамый бит инде. Менә мин карагач карый алмыйм мин. Хәзерге эстраданы, җырчыларны да, менә ул ведущийларны да мин карый алмыйм, дөресен әйтергә кирәк. Карый алмыйм. Менә шул. Берәр анекдот сөйләп аласызмы? Юк. Анекдотларны гомеремдә сөйләмәдем. Һәм сөйләмәячәкмен дә. Ул Шамкай сөйләде. Гомер буе анекдотлар Урын сөйләде. җмакта булсын. Урын җмакта булсын, әйе. Юк, сөйләмәдем. Шулай да бүген бер эстрада концерты куя алыр идегезме? Һәм ничек эшләр идегез аны? Артистларны җыеп кемнәрне чакырыр идегез? Нишләп куймаска, мин мәсәлән элек эшләгән ним бар. Газинур Фарухшин бар мәсәлән. Аның белән бүген мәсәлән эшләргә була. Гел миңа әйтә ул, абзый, әйдәле, эшләп алыйк әле, берәр концерт куйыйк әле, әйдәле. Мәйтәм, минем һәр үземнең эшем бар бит инде. Менә шулай. Була. Нишләп җырчылар, мәсәлән, безнең заман җырчылары, алар әле бөтенесе дә теге дөньяга китеп бетмәде. Хәзер кемнәр бар шундый яхшылар? Ничек дип әйтергә дә белмим инде, иллә. Үзегез әйтеп карагыз әле, может, итәрмен. Берәрсен шунда искә төшереп.
Хәзер беркем күз алдына килми менә. Хит бәреп үтер беркем күз алдына килми. Филүс Каһировлар, Ришат Төхвәтуллиннар. Менә алар белән Алар эшләргә бар, була, эшләргә була. Хөрмәтле тамашачылар, без Әйе. Сәхнә артында дигән рубрика астында Сәлим Мифтахов белән әңгәмә корабыз. Сәлим абый, мин сезнең Камал театрында да эшләвегезне аңлыйм, Тинчуринда да, операда да. Сез бит әле 88-2000 елларда Салават күпере журналында эшләгәнсез. Булдан бик хәл. Артист кешесез язучы да инде алайса? Минем 4 язган пьесам бар. Ләкин ул пьесаларны мин кабат-кабат укыдым да, алар бик югары дәрәҗәгә менә алмаганга күрә, мин аларны тәкъдим итмәдем бер генә театрга да. Тәкъдим итмәдем. Алар өйдә яталар алар шунда. Аның өчен бит Туфан абый булырга кирәк. Мәсәлән, чагыштырып карыйм үземне Туфан менен Нуруллин белән тегендәйме? Юкмы әйтәм. Аннан да түбән булгач, гафу ит, ярамый. Аннан соң менә бит хәзерге, мәсәлән, драматурглар, дөресен әйтергә кирәк, киләләр театрга. Куйыгыз инде менә мин мәсәлән, куйыгыз инде тегеләй булай. Былтыр менә бик күп укыдык без, ниләр пьесалар укыдык, бик күп. Юк бит инде алар берсе дә пьеса түгел, Ходаем. Аларны куеп булмый берничек тә. Алар театр законнарын да белмиләр, алар сәхнәне дә белмиләр бөтенләй тегендә. Юк, куеп булмый. Юк, хәзерге менә авторлар юк хәзер. Хәзер мин бердән бер автор һәм менә дигән режиссер нине әйтер идем. Илгиз Зәйниевны әйтер идем. Менә ул ичмасам, менә ул безгә куйдымы? Без менә мин аны Марселява итеп күз алдына китереп иттем, репетировать иткәндә. Әйтәм, Марселява репетировать итә. Менә копия инде. Таптаны шул кадәр генә искиткеч әйбәт репетировать итте ул, менә име. Менә дигән спектакль килде дә чыкты. Менә мин аны бик хөрмәт итәм, Илгиз Зәйниевны, бик хөрмәт итәм. Менә бит Туфан абый дидегез, хәзер бит Тинчурин театрында да Туфан килде. Менә бу да бит символик мәгънәгә ия. Әйе, бик әйбәт. Бик әйбәт. Ходай Тәгалә аңа ни биреп, тел ачкычлары биреп, зиһен биреп, тегендә ничектер Марселяваның кабатласын иде, Марселяваның кабатласын иде. Ул кабатлау бердән начар әйбәт. Триумфны инде. Триумфны. Триумфны кабатласын иде. Мин бердәнгә каршы түгел аның кабатлавына тегендә. Бусын иде. Марселяваның нәрсәсе бар иде. Ул менә гаҗәеп дәрәҗәдә ул булай иде. Мәсәлән, так укып чыгабыз берничә мәртәбә тегендә. Аннан соң әйтә иде. Так, текстны кулыгызга алыгыз, мизансцена куям. Куям мизансцена, кабатлыйбыз берничә мәртәбә, хәтерегездә калдырыгыз. Мин моңа бүтән кайтмыйм. Бетте. Һәр иртәгә 3-4 картина алабыз. Менә шулай итеп куеп чыга. Беренче пәрдән тегендә. Әйдәгез, кабатлап чыгабыз хәзер. Ул вакытта инде без сүзләрендә ятлаган булабыз. Чөнки мизансцена бер, үзгәрми мизансцена. Шул мизансценарга йөреп үзебез, без инде әзер булабыз. Инде кабатлап чыгабыз. Аннан соң әйдәгез, хәзер икенче пәрдән эшлибез. Менә шулай итеп икенче пәрдән эшлидек. Шуннан соң без 16 репетиционный точкада 16 спектакль эшләп чыга идек. Ул ничек була 16? Мәсәлән, 60 мәртәбә эшләмибез. Мәртәбә. Чөнки суббота, воскресенье икешәр спектакль уйныйбыз, понедельник ял көне. Менә шулай 16 бер айга 16 көн эчендә без эшләп чыга идек. Искиткеч әйбәт спектакльләр була иде. Сәлим абый, менә Тинчурин театрына нинди спектакльләр куярга кирәк һәм тамашачыларга нинди теләкләрегез бар, нинди спектакльләргә безгә килсеннәр монда? Тинчурин театрына кирәк куярга мелодрамалар куярга кирәк. Халык бик ярата мелодрамаларны, комедияларны ярата халык. Халык безнең комедиягә мохтаҗ. Мәсәлән, трагедияларны халык яратмый, чөнки туйган ул тормыштан. Бу телевизор Татар бигрәк тә яратмый. Татар бигрәк тә яратмый, туйган ул. Туйган. Ләкин безнең бар иде менә бу трагедияны чынлап теге ефәк булу кошыймы? Менә аны халык ярата иде аны халык. Бу килгән халык карый мәсәлән, трагедиясында карый, бөтенесен карый. Ләкин безгә кирәк мелодрамалар кирәк. Димәк, мелодрамалар куярга кирәк. Әйе, музыкаль комедиялар кирәк безгә. Бик кирәк музыкаль комедиялар. Менә шулай. Тамашачыларны нинди спектакльләргә чакырыр идегез театрыбызга, әңгәмәбезне йомгаклаганда? Мин хәзер әгәр мәсәлән әйтәм икән, менә шуңа йөрегез дип. Әйтегез әле берничәне бәрабәр. Ничектер, менә мин үзем Үзегез уйнаганда. Үзем уйнаган, мәсәлән, мәхәббәт баскычы комедия. Без аны инде 12 ел уйныйбыз. Халык бик ярата, искиткеч спектакль, халык ярата. Шуңа килсеннәр Шуңа тагын. рәхмәт итсеннәр. Һәм мәсәлән, алмагачлары музыкаль комедия. Анда мин уйныйм, әйе, яна рәхәтләнеп,
Келip карасыннар шуны. Анысы безнең тагын бар анда комедиялар тагын бар. Аларны әйтеп тормыйм инде. Рәхмәт, Сәлим абый. Әйе, Демәк, тамашачылар алмагачлары һәм мәхәббәт баскычына килегез. Без әйе. үзебезнең әңгәмәбезне тамамлыйбыз. Киләсе атнада театрыбызның артисты Зөлфәт Закиров белән әңгәмә корырбыз. Сәлим абый, килүегез өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Яхшы, үзегезгә рәхмәт. Сау булыгыз. Бик әйбәт сөйләдегез. Рәхмәт сезгә. Тырыштым инде. Сау булыгыз.